Эфирде аңалықтар вақты студияда Алсын Риева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Угроза конструкции здания подтверждается. Стена, которая выходит на сторону соседей, 52% влажности, это очень высоко. Канализация шықырым, яқшы көршілікні жемірі. Энтузиастлар урамында яшаушылар компромисс таба алмай. Бірнеше кішіні көрдік велосипедта, самокатта. Олар қағидаларыны мына сұрағаш білелер, дұрыс айталар. Ләкин біз қарап тұрамыз, олар бұзалар жол қағидаларын. İqtibar üzerinde samokatта yürüyüşler. Oznaqayda yol yürü қағидаларын бұзушыларына ашықлайлар. Әлгі шараның хедлайнері болып космонавт Сергей Рыжиков тұра. Ол балаларға интервью берешек. Һәм балалар ақырда оның автографын алашақ. Библия Сумерки 2026-та бүгілмәлілеріні мәдениетке тарталар. Шахар хизмәтләре транспорт хәрәкәте схемасының вакытлыча үзгәрүе турында хәбәр итә. Беренче майдан алып эшләр тәмамланганчы Бигеш урамының Радищев урамыннан алып Төзүчеләр проспектына кадәрге участогы хәрәкәт өчен тулысынча ябык булачак. Шикләүләр юл эшләрен башкаруга бәйле рәвештә кертелә. Автомобильчеләрне үз маршрутларын алдан планлаштырырга сорыйлар. Энтузиастлар урамы 46-нчы йортта яшәүче бер пар безнең телекомпаниягә үзләренең проблемасы белән мөрәҗәгать итте. Кудряшовлар гаиләсе берничә ел дәвамында күршеләре белән гаделлек өчен көрәшә. Алар әйтүенчә, күршеләр канализация чокыры төзегәндә барлык нормаларны бозган. Бу хәл әлеге парның яшәү рәвешенә йогынты ясый. Күршеләр арасындагы низак турында тулырак Алсу Әхмәтҗанов материалында. Рима Кудряшова сүзләренчә, булар барысы да 2024 елда күршеләр юынтык суларын аларның участогына агызганда башлана. Законсыз агызу факты суд тарафыннан теркәлгән, проблема хәл ителгән кебек булган. Ләкин күршеләр нормаларны бозып, икенче канализация чокыры казып куялар. Әлеге чокыр белән Кудряшовларның гаражы арасы якын булу сәбәпле, бүген бөтен гараж һәм подвал стенасы дымлана. Вот видите, вот этот септик у них 2,2. Менә бу септик, аның тирәнлеге 2,70 метр, һәм безнең гараж тирәнлеге 2,40. Алар бер тирәнлектә, ә ераклыгы 2 метрга да тулмый. Септик герметик түгел, гудрон белән эшкәртелмәгән, аларда гидроизоляция юк. Ә септик закон буенча иштән һәм тыштан гудрон белән әйләндереп алынырга тиеш. Буҗралар арасында аралар калмаска тиеш, һәм септик закон буенча гидроизоляция материалы белән су чыкмаслык итеп эшкәртелгән булырга тиеш. И септик еще должен быть укутан гидроизоляционным материалом внахлёст. Хатын-кыз шулай ук кышын җир асты котының стеналарында бозлавык барлыкка килә башлаганнан зарлана. 2025 елның июнендә гараж стеналары һәм плитәләре дымлана башлаганын сөйлим. Хәзер әлеге бина эшкә яраксыз, әлеге гаилә монда яшәшә саклый торган булган. На сегодня у меня в погребе заселение энтерококковых бактерий, прям уже наросты. Бүген минем подвалда бактериялар бар. Минем сәламәтлеккә, тормышыма һәм бина төзелешенә куркыныч тудырган. Хәзер бездә суд процессы бара. 2 экспертиза, судка кадәрге экспертиза, суд экспертизасы үткәрелде. Белгечләр күршеләр ягына чыгучы стенада 52% дым булганны теркәде. Экспертиза, значит, экспертами было подтверждено, что да, угроза конструкции здания подтверждается. Стена, которая выходит на сторону соседей, 52% влажности, это очень высоко. И они подтвердили, что да, идет затопление именно со стороны септика. Рима Кудряшова барлык инстанциялар бусагасын узып йөри. Эчке эшләр идарәсе, табигатны саклау прокуратурасы, экология министрлыгы, мөрәҗәгатьләр исемлеге озын. Ведомствоара комиссиялар беркетмәләре бар. Анда стеналарның дымлануы, чокыр урнаштыруда хукук бузулар теркәлгән документлары да кулында. Бу формальлек кенә, ди хуҗа. Вазгыятны реаль тикшерү һәм нәтиҗәле чаралар күрелмәгән. Хәзер ул чираттагы суд утырышына әзерләнә. Без үз чиратыбызда тиешле органнар хезмәткәрләреннән аңлатмалар алу өстендә эшләдек, ләкин җавап бирергә теләүчеләр табылмады. Жанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган елның 1 мартына кадәр сатып алынган җир кишәрлекләре милекчеләре аларны 2 ел дәвамында үзләштерергә тиеш. Әлмәт районында мондый проблемалар территорияләрнең күбесе сантехник, земляника, бытовик, панельник, геофизика, бакчачылык ширкәтләрендә урнашкан. Участокны үзләштерү нәрсә аңлата һәм таләпләрне үтәмәгән өчен нинди санкцияләр каралган? Бу сорауларга җаваплар алдагы минутларда.
Узган елның 1 мартында торак пунктлар шикләрендә урнашкан бакча, яшелчә һәм җир кишәрлекләрен үзләштерү вакытын билгеләүче федераль закон үз көченә керде. Үзләштерүнең 3 еллык срогы 2028 елның 1 мартында тәмамлана. 2025 елның 1 мартыннан соң сатып алынган кишәрлекләр өчен үзләштерү срогы җиргә хокук теркәлгән көннән исәпләнә. Җир кишәрлекләренең хуҗалары аларны максатчан билгеләнеше буенча файдалану өчен яраклы итәргә тиеш. Необходимо убрать мусор. Шупшарны җыярга, туфракны тәртипкә китерергә, бакча яки төзелеш эшләре өчен участокның рельефын тигезләргә кирәк. Әгәр милекче кишәрлекне билгеләнгән вакытта үзләштермәсә, дәүләт җир күзәтчелеге инспекторы хокук бозуларны бетерү турында күрсәтмә чыгарачак. Киләчәктә таләпләр үтәлмәсә, җир хуҗасын административ җаваплылыкка тартачаклар. Суд аша җир кишәрлеген тартып алуында таләп итәргә мөмкиннәр. В дальнейшем, при несоблюдении требований владельца земли могут привлечь к административной ответственности. Хөкүмәт карары нигезендә җир кишәрлекләреннән файдаланмауның төгәл билгеләре билгеләнгән. Әгәр кишәрлектә ел дәвамында чүп-чар җыеп алынмаса, ә мәйданның 50%-тан артыгы чүп-чар белән тулса, җирнең яртысыннан күбрәгендә 1 метр биеклектәге чүп үләннәре үскән һәм 1 елдан артык шундый хәлдә булса, җир файдаланылмый дип таныла. Шулай ук төзелеш өчен бүлеп бирелгән җир кишәрлегендә 5 ел, индивидуаль торак төзелеше өчен җирдә 7 ел эчендә бина төзелмәгән очракта. Әлмәт районында мондый проблемалы территорияләрнең күбесе панельник, бытовик, земляника, сантехник, геофизика, бакчачылык ширкәтләрендә урнашкан. Белгечләр әйтүе буенча, күптән түгел Ермакова урамында урнашкан җир кишәрлегенә дә шикаят булган. Участокта урнашкан йортта түбә яки койма җимерелгән, пыяла булмаганда һәм бу проблема 1 елдан артык хәл ителми торган очрак, шулай ук файдаланмауның билгесе булып тора. Ознакайда юл йөрү кагыйдәләрен үтәмәүче самокатта йөрүчеләрне ачыклау буенча рейд узды. Әлеге чараны район һәм шәһәр башкарма комитеты ЮХИДИ хезмәте белән берлектә оештырды. Аның максаты юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау, укучылар арасында юл транспорт травматизмын булдырмый калу. Теманы Эльмир Шәрифуллин дәвам итә. Көннәр җылынып, юллар ачылу белән шәһәр урамнарында 2 тәгәрмәчле үз йөрешле транспорт хәрәкәте дә сизелерлек артып китә. Аеруча балалар, мәктәп укучылары аларны үз итә. Самокатларда, велосипедларда йөрергә чыга. Ни кызганыч, шуның белән бәйле рәвештә балалар травматизм очраклары да теркәлә. Бүгенге көндә бигрәк тә борчыйны балалар арасында менә юл кагыйдәләрен саклау буенча. Хәзер бит инде каникул якынлаша. Без инде куркып торабыз. Менә уку вакытында инде иншалла балалар инде мәктәптә күбрәк булалар. Менә җәй көне инде алар үзләре генә әтиәниләргә зур ышаныч белдерәбез. Алар инде җавап бирәләр балалар өчен. Менә берничә кешене күрдек велосипедта, самокатта. Алар кагыйдәләрне менә сорагач беләләр, дөрес әйтәләр, ләкин без карап торабыз, алар бозалар юл кагыйдәләрен. Без дуслар белән һәр чак велосипедта йөрергә чыгабыз, юл кагыйдәләрен саклыйбыз, үзебезне юлда җәмәгать урыннарында әдәпле тотабыз, җәяүлеләр кичүен һәрвакыт җәяүләп чыгабыз. Пешеходный переход. Нам на классных часах. Безнең мәктәптә һәр даим юл хәрәкәте кагыйдәләре турында аңлаталар. Җәяүлеләр кичүен үтәр өчен велосипедтан төшәргә, аны уң яктан җитәкләп чыгарга кирәк. С стороны переходить на зеленый свет светофора. Җитәкчеләрне борчыган тагын бер мәсьәлә – скутер, мотоциклларда 15-16 яшьлек үсмерләрнең зур тизлектә җилдерүе. Бу техниканы аларга әти-әниләре бүләк итә, димәк, азагы өчен дә алар гына җаваплы. Күпме авариялар була балалар белән бергә менә шу мотоциклларда. Шуңа инде ул, если даже мотоцикл алган чиракта да безнең мотоклуб бар. Анда инде менә аларны өйрәтәләр кагыйдәләргә дә, ничек йөрергә, полигоннары бар. Менә шушында барсалар, ул безнең аэропорт территориясендә инде яхшырак булыр. Рейд барышында балалар белән аңлату эшләре үткәрелде, кагыйдәләр тупланган буклетлар таратылды. Җитәкчеләр катнашындагы рейд бүген шәһәрнең Үзәк урамында үткәрелде. Мондый чаралар алга таба каникулларга хәтле әле тагын да үткәреләчәк дип белдерәләр җитәкчеләр. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луш Әлмәт телекомпаниясе. Библиосумерки 2026 акциясы Бөгелмәнең Үзәк балалар китапханәсен мәдәни үзәккә әйләндерде. Программа Россия халыклары традицияләрен, заманча остаханәләр һәм космик тематиканы берләштерде. Алдагы сюжетта тулырак сөйләрбез.
Китапхана кеше файда ук башланды. Анда кунакларның бәйдәнчекләрнең эшен оештыручылар каршы алды. Беренче нукта бер биттә бергә исемле фотозона. Ул катнашучыларга истәлекле кадрлар ясарга мөмкинлек бирде. Уен зонасында Россия халыкларының команда белән эшләү күнекмәләрен үстерүгә һәм фольклор традицияләре белән танышуга юнәлдерелгән уеннар узды. Центральная детская библиотека участвует. Библия сумерки еллык акциясында ел сайын катнашабыз. Әлеге чараның хедлайнеры булып космонавт Сергей Рыжиков тора. Ул балаларга интервью бирәчәк һәм балалар ахырда аның автографын алачак. Космонавт Сергей Рыжиков белән очрашу барысында таң калдырды. Россия герое чарада катнашучыларга космосның көч урыны буларак әһәмияте, халыкара космик станциядагы тормыш турында сөйләде. Балалар экипажның көндәлек бурычлары, фәнни-гамәли экспериментлар үткәрүдән һәм үсемлекләр үстерүдән алган нәтиҗәләр турында белделәр. Космик кулинария белән таныштылар. Мин Сергей Рыжиковтан автограф алуыма бик шатмын. Иң якты тәэсирләр космонавтларның үзләре килүе. Минем әле бер тапкырда космонавтны күргәнем юк иде. Бу бик кызыклы. Китапхана кишендә Россия бизәкләре иҗади лабораториясе эшләде. Анда балалар триколор төсләрендәге җипләрдән оригиналь беләзекләр ясарга өйрәнделәр. Этник һәм заманча стильдәге хайваннарның гипс сыннарын буядылар. Пожалуйста. У нас их 5 было, что-то... Параллель рәвештә уку залында этно-круиз экспресс уены уздырылды. Ә Пифагор коды мәйданчыгында катнашучылар математик закончалыкларны өйрәнүгә кереп чумды. Кичәнең кульминациясе бәйрәмчә бүләкләр уйнату булды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт күллиятенең халык сәнгать иҗаты, театр иҗаты бүлеге студентлары бу чыгарылышның соңгы диплом спектаклен тәкъдим итте. Яшь талантлар сәхнәдә Борис Васильевның «Азори здесь тихие» әтаңнар гүзәл тынлыкта иде. Повестен жанландырып, тамашачыларга Бөек Ватан сугышы елларында зенитче хатын-кызларның батырлыгы турында искә төшерде. Прислали, значит, не бьющих. Так, слушай мою команду. Из расположения, без моего ведома, ни ногой. Даже по ягоды, товарищ старшина? Отставить! Азори здесь тихие, әтаңнар гүзәл тынлыкта иде. Борис Васильевның Бөек Ватан сугышы вакытында 5 зенитче кыз һәм старшина язмышы турында 1969 елда язылган повесте. Сюжет үзәгендә сугыштагы хатын-кыз темасы. Васко Федот Евграфович, Елизавета Бричкина кебек төп геройлар сугышның рәхимсезлеге белән очраша һәм немец десантларына каршы көрәштә батырлык күрсәтә. Отдыхай, боец. А вы? Как же вы без гимнастерки? Здоровый я, не боись. Сәхнәдәге геройлар Әлмәт күллиятенең театр бүлегендә укучылар. Галя Четвертак ролен уйнаучы Диләрә Минханова әле беренче елын гына укый. Шундый рольне ышандырып тапшыруларына да, ана җиренә җиткереп башкарып чыгуына да бик шат. Очень буду скучать по всему актерскому составу. Безумно люблю их. А женщины на войне, сами понимаете, объект пристального внимания. Понимаю. Бывают случаи, когда не выдерживают ни нервы, ни мораль. 4-нче курс студенты Ленар Бакиров өчен бу диплом проекты. Укырга кергәндә үк сугыш темасына кагылышлы спектакль чыгарырга уйлаган булган. 4 елдан соң хыялы тормышка ашкан. Борис Васильевның классик әсәрен сайлап ялгышмадым, ди ул. Кинофильмда карадым, повесть та укыдым, повесть әллә ничә тапкыр укыдым инде мин. Чөнки безнең профессия буенча бу иң кирәкле әйбер. Укырга да һәм вак кына детальләргә дә игътибар итәргә. Ну что ты, Ванюша? Водичка в самый раз. По добру не хочешь, народу тебя покажу. Диплом өчен дәүләт имтиханы комиссиясе карый, аның составындагы укытучылар сайлаган темада башка режиссерлар эшеннән үзгә детальләр булуга да, башкару осталыгына да игътибар итәргә тиешләр. Впечатления, конечно, потрясающие, воздействие очень сильное. Тәэсирләр әлбәттә искиткеч. Һәр героиня аерым язмыш. Еларга да туры килде, көләргә дә, мин генә түгел, тамашачылар да канәгать калгандыр димен. Педагог буларак Ленар турында шуны әйтә алам. Бу егет безне сәхнәгә беренче адым ясаганчага кадәр кабул итү имтиханнары вакытында ук гашык итә алды. Могу сказать вот о Ленаре, что этот
Юноша покорил нас с первого прям вот шага на сцену при приемных экзаменах еще. Свалились на хрупкие плечи плотная тяжесть. Чего пронзительный. И яркой болью рванули в сердце. Тамашачыларның алкышларына караганда диплом өчен уңышлы дип санарга була. Иң мөһиме труппаның үз-үзеннән канәгать калулары. Радифа Нугманова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат, хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.